Хәерле кич, әссәламә галәйкүм вә рахматулла бәрәкәтү. Бүген 3 ноябрь. Менә минем өстәлдә кавыннар. Быел безнең бакчада кавыннар бик күп булды, алар эре, зурлар булдылар, 30, 50-ләп. Без теплицада үстереп, Рәсимә белән ашадык. Ә менә көз көне Кавынның батлаларын алып бергән чакта карыйбыз, тагы да безне шатландырып бәләкәй генә кавыннар үсеп чыккан. Без аларны өйгә алып кайттык, алар күп кенә иде. Күпләре алар саргаеп пештеләр, без ашадык, тәмне. Менә тагы да бүген 3 ноябрь булса да, безнең өйдә һаман да җитешеп яталар. Безне шатландырып, кавыннар. Менә ул кавынны без кисеп карадык. Шундый ул матур, тәмле, бик ничек әйтергә инде, магазинныкынан яхшырак. Менә Минем теләк сезгә, сез дә шулай бакчагызда кавыннар утыртыгыз. Ноябрь, декабрь айларында безнең кебек шатланышып, рәхәтләнеп ашарсыз. Әлхәмдүлилләһи, Аллаһы Тәгалә бөтә биреп тора, бөтә үсемлекләр үсеп тора. Без шатланышып, әлбиттә, шуны авыз итәбез. Ярый, исән-сау булыгыз. Хушыгыз, кунакка килегез. Кавын белән сыйларбыз үзегезне. Әлегә, әлегә хуш сау булыгыз.